Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Исәнмесез, бүгенге программада. Язгы ташу ярсу була. Вода зашла домой. Это основная была угроза. Быел 12 ел элек булган вакыйгалар кабатланмасмы? Сугба этләр йортлы булды. Баулыда караучысыз калган этләр өчен приют ачылды. Үз урыннары барлыкка килде. А это уже ветераны опытные, они уже прошли школу, они все играющие, они все знают. Өлкән буын вәкилләре бильярд уйнарга яңа клубка җыела алачак. Әлмәттә 2 көнлек команда штаб өйрәнүләре башланды. Шәһәр язгы ташуга әзерләнә. Халык 12 ел элек булган вакыйгаларны искә төшерә һәм аларның кабатлануыннан курка. Ул вакытта 200-дән артык йорт зыян күргән. Коткаручылар җирле халыкны эвакуацияләгәндә, хукук саклау органнары йортларны талаучылардан саклаган. Фәйрүзә Габдракипова иске Әлмәттә 97 елдан бирле яши. 12 ел үтсә дә су баскан чорны бүгенгедәй хәтерли. Ул вакытта су тәрәзәләргә кадәр күтәрелгән булган. 2012 елның апрель вакыйгалары халык хәтерендә авыр чор булып калачак. Иске Әлмәтне һәм Урсалыны су баса. Бу микрорайон тулысынча диярлек шәхси сектордан тора һәм кайбер йортлар зәй ярында урнашкан. 202 йорт су басу зонасына туры килгән. Аларның 10-сы нык зыян күрә. Нефтчеләр ярдәме белән гаиләләр яңа торакка күчә. Калганнары түләүләр алды. Башта 10 мең сум, бераз соңрак бер кешегә 50 мең сум. Тиздән Әлмәт янгын сүндерүчеләре һәм коткаручылары өчен кайнар чор башланачак. Һава торышы әлегә яхшы булса да, су басу куркынычы бар. Һәм мондый гадәттән тыш хәлләр барлык шәһәр хезмәтләре һәм ведомстволары кайгыртуы астында. Беркемдә 12 ел элек булган вакыйгаларның кабатлануын теләми. Вода зашла домой. Это основная была угроза. И угроза, как говорится, были случаи и инвалидов мы, как говорится, выносили на руках из домов, помогали и населению, кормили, питьевую воду развозили. Шәһәр хезмәтләре потенциаль табигать афәтенә хәзер әзерләнә. Юлчылар, коммуналь хезмәткәрләр, полиция, ашыгыш ярдәм хезмәте, коткаручылар һәм янгын сүндерүчеләр экстрим паркта җыелды. Один из учебных вопросов – это проверка сил и средств армейского звена. Коткаручыларның фаразлары тулысынча синоптикларның фаразларына бәйле. Соңгылары әлегә бернинди һава торышы аномалиялары вәгъдә итми. Хатын-кызларга чәчәкләр бүләк итегез. Мондый киңәшне барлык иратларга да Әлмәт автоинспекторлары бирә. ЮХИДИ хезмәткәрләре шәһәр юлларында хатын-кыз машина йөртүчеләрен туктатып котлыйлар һәм чәчәкләр бүләк итәләр. Спасибо большое. Пожалуйста. Приготовил документы, думала, ну все. Где нарушить? Вот неделю. Ясно. Спасибо большое. Наступающим праздником 8 марта. Пожелать вам счастья, здоровья. Также не нарушайте, соблюдайте правила ПДД. Будьте всегда осторожны. Спасибо вам огромное. Подождите, подарочек принесем вам. Төзүчеләр проспекты һәм Ленин урамы бөҗрасы янында руль артындагы гүзәл затларны чәчәкләр белән каршы алалар һәм якынлашып килүче бәйрәм белән котлыйлар. Быел автоинспекторлар традицион бәйрәм рейдын кыскартылган эш атнасына сузарга булдылар. Баулы урамнарында хуҗасыз этләр юк яки алар бик аз. Барысы да битараф булмаган волонтерлар аркасында алар кайгыртуны үз өсләренә алганнар. Волонтерларның күптәнге хыялы тормышка ашкан. Проектлары Татнефть компаниясының грант конкурсында җиңүчеләр рәтенә кергән һәм моның ярдәме белән дистәләгән йортсыз хайван вакытлыча яшәү урынына ия булган. Теперь у наших собак есть дом. Хәзер безнең йортсыз этләрнең йорты бар. Алар вакцинацияләү һәм стерильләштерү уза. Аларны көн саен ашатабыз. Алга таба да шулай ук эшләргә, яшәргә өметләнәбез. Конкурс нигезләмәсе буенча проектны гамәлгә ашыру финанслау шартларында башкарылырга тиеш. Бу очракта муниципалитет ярдәм күрсәтте. Җир участогы салам, автомобиль булып бирелде. Калган барлык эш төрләрен Татнефть компаниясе башкарырга ярдәм итте. Бүгенге көндә төзелгән пункт территориясе койма белән әйләндереп алынган, су һәм электр белән тәэмин ителгән. 52 вольер урнаштырылган һәм видео күзәтү белән аерым җылытыла торган бина бар. Анда хозблок, аш бүлмәсе, операциядән соң күзәтү бүлмәләре, шулай ук вольер изоляторларда төзелгән. Волонтерлар карамагында 70ләп эт бар. Аларның барысы да ветеринария паспортына ия. Үзәк эшләү дәверендә 300дән артык стерильләштерелгән, вакцинацияләнгән этләр һәм пестиләр яңа хуҗа
җәзалар тапкан. Ямаш авылы янындагы вакытлыча күпер ремонтланган. Узган атнада без машина йөртүчеләрнең фикерен яктырткан идек. Алар күпернең куркыныч булуыннан зарланды. Билгеле булганча, ЮВТ-24 сюжетыннан соң җирле халыкның үтенеченә хакимият җавап биргән һәм күпернең япмасын яңарткан. Зәй хәрбие мәктәп укучылары белән очрашты. Данис Галиев 2020 елдан 2022 елга кадәр контракт буенча һава десант дивизиясында хезмәт итүе турында сөйләде. Данис балаларга хәрби хезмәткә ничек әзерләнүе, армиядә нинди традициялар булуы, хезмәт иткән вакытта нәрсә белән очрашырга туры килүе турында уртаклашты. Егет хәтта яраланган. Моннан тыш ул укучыларның барлык сорауларына җавап бирде һәм аларга үз ватанының патриотлары булып калырга теләде. Шулай ук Данис Зәй шәһәрендә үткән истәлекле чарада катнашты. Ул 1 мартта азат итүче сугышчы һәйкәле һәм һава десант гаскәрләре сугышчылары һәйкәле янында узды. Бәрүк өчен һәм шарның хәрәкәт итү траекториясын дөрес сайлап алу бильярд уйнауның төп кагыйдәсе. Әлмәттә ветераннар өчен клуб ачылды. Хәзер алар яраткан уеннарын уйный, чәй эчә һәм аралаша алачак. Бу искиткеч уен. Беренче урыннар яуладым, күп грамоталарым бар. Бу яхшы ял, беренчедән спортта. Бу Анатолий Соколов клубның мактаулы кунагы. Ул Бөек Ватан сугышы ветераны, 97 яшендә дә уйный ала, ләкин күзләре бераз бирешә. Ул беренче уенны ачты, җиңү өчен 16 катнашучы көрәште. У кого будет шаг ближе к бортику, тот имеет право выбора. Он выиграл, он имеет право выбора, кто будет разбивать. Так. Партияга 20 минут бирелә, җиңүчене күбрәк шар кертү буенча билгелиләр. Әгәр тигез булса, өстәмә вакыт бирелә. Равил Писаренко элеккеге хоккей буенча тренер, пенсияга чыккач кәшәкәне кига алыштыра. Атна сайын алар очрашалар һәм ярышларга әзерләнәләр. А это уже ветераны опытные, они уже прошли школу. Алар тәҗрибәле ветераннар, барысы да уйныйлар, кагыйдәләрне беләләр. Шуңа күрә без бильярдта уңыш кына булырга тиеш дип әйтәбез, уңышсыз булмый. Мы всегда арендовали. Без һәр вакыт коммерция структураларыннан бильярд залларын арендага алдык. Әгәр турнирны үткәрә алсак, без инде тренировка процессын оештыра алмый идек. Бу бильярд уйнаучы ветераннарның теләге иде. Ә алар Әлмәт шәһәрендә бик күп. Безнең турнирга гадәттә 100дән артык ветеран килә. Клубка график буенча килергә мөмкин булачак. Ир-атлар һәм хатын-кызлар уеннары өчен көннәр бүленгән. Әлмәттә Сабантуй үткәрү датасы билгеле. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов Татарстанда Сабантуй уздыру датасы турында указга кул куйды. Документка нигезләнеп, Әлмәт һәм Әлмәт районында бәйрәм 8 һәм 9 июньдә узачак дип әйтергә була. 15 июньдә Сабантуй Чаллыда, 24 июньдә Казанда узачак. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.